Есенімісіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Лилия Гайтина алға таба қойбір темалар турында қысқаша. Хукук бузуучулар контрольда юхиди хизметкерлери парковка кагыйдаларын бузуучуларны ошуклау боюнча рейдлар уздура. Кыяр, укроп, суган, салат жайының биринчи уңушунун быйылгы бээлери нинди һәм жилеклер бу жылны булырмы? Хукук бузуучулар контрольда юхиди хизметкерлери парковка кагыйдаларын бузуучуларны ошуклау боюнча рейдлар өткөрүүнү дәвам итәләр. Пассажир транспорты ишине комошаулаучы яки тийишсиз урыннарда калдырган автомобильлерни эвакуациялыйлар. Жоны тилеген урында машина калдырырга яратучулар административ хукук бузуу турында беркетмелер ала. Толураак бу хакта алдагы материалда. Мәләкәс Орьягы микрорайонында юхиди хезмәткәрләр рейды уза, олар машина йөртүчеләрнең ничек туктаганын тикшерәләр. Закон бузучыларны озак көтәргә туры килмәде. Бу транспорт йөртүчесе өчен иртә бик яхшы башланмаячак. Автоинспекторлар хукук бузуларны теркәп бара. Машинаны махсус парковкага алып китәләр, чөнки машина автобус тукталышы билгесе астында тора. Остановка или стоянка автомобилей в местах остановки маршрутных транспортных средств, либо ближе 15 метров от места остановки маршрутных транспортных средств, обозначен дорожным знаком 5.16, влечет наложение административного штрафа в размере 1000 рублей. Автомобиль эвакуируется на спецстоянку. Җәмәгать транспорты йөртүчеләре дә автобус тукталышына якынлашып, хәрәкәтнең читтәге полосасын каплап торган машина йөртүчеләргә шат түгел. Очень мешает. Очень мешает. Они бывают стоят прямо на остановках, и как бы это запрещено правилами, и никто за этим не смотрит, и как. Правила нарушают они, никто за этим не смотрит. Очень недовольны мы, водители общественным транспортом. Они аварийную ситуацию создают. Автомобиль хуҗаларына машина кую урынын сайлаганда игътибарлырак булырга кушалар. Югыйсә, үз транспортыңны махсус парковкада эзләргә туры киләчәк ди автоинспекторлар. Лилия Гайтина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Кыяр, укроп, суган, салат вакытлы базарларда бакчачылар беренче уңышны сата башладылар инде. Һәм язгы салкыннар күпләргә комачауламаган. Дөрес, кайбер яшелчәләрне теплицада үстергә туры килде дип уртаклашты Чаллы бакчачылары. Җәйнең беренче уңышның быелгы бәяләре былтыргысыннан аерыламы һәм җиләкләр бу елны булырмы? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Олина Сылгареева 35 еллык стажы булган бакчачы май айында суык һава торышына карамастан ул теплицада кыяр һәм помидор үстерә алган. Ләкин салкыннар алма, карлыган һәм чәчәкләргә тәэсир итте ди ханым. Узган елда яз салкын иде, шуңа күрә аның продукциясенә бәяләр элекеге дәрәҗәдә калды дип билгеләп үтте бакчачы. Цены помидоры большие, вот кусты, 50 рублей, 40 рублей. Лук репчатый, зеленый, стоит 50 рублей пучок. Укроп, петрушка. Но много не выросло, конечно. Немножко то, что вот еще только в теплицах. Остальное на улице еще растет. Сейчас вот растет. Әмнә җиләкне теплицаларда коткарырга туры килгән. Җимеш кимегән, шуңа күрә бәя дә арткан. Узган ел бер стакан җиләкне 150 сумга сатып алырга мөмкин булса, быел аның хакы 200 сумга кадәр арткан. Теплица утепленная, самодельная, это все. Вот этим ранесет. Ну, в прошлом году побольше было, но в этом году маловато, потому что замыски были туда-сюда. Укроп, яшел суган, руккола, базилик һәм мята өчен узган елгы бәяләр калган. Аларны 50 сумга саталар. Кыяр бәясе 20-30 сумга арткан. Ну, огурцы в июне уже они дешевле были, а сейчас 250 они идут. Все так же. Потому что огурцов нету ни у кого. Май айында булган суыкларга карамасан, бакчачылар уңышны саклап кала алганнары. Шулай да яшелчә һәм җиләк күләме узган ел белән чагыштырганда шактый кимегән. Бу продуктның гомумән бәясе нәкъ шуңа бәйле ди бакчачылар. Лилия Гайтина, Яна Вальдюти, Мурсафронов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Чөнки алар патриотлар, Чаллы сугышчылары хәрби хезмәткә контракт төзергә карар итүләрен шулай дип аңлата. Аларның кайберләре хәзер кыска вакытлы ялда. Безнең төшерү төркеме алар белән очрашып, аралаша алды. Хәрбиләр нәрсәләр сөйли? Алдагы материалда.
Бала чакта хирург булырга хыялландым ди хәрби хезмәткәр, шул сәбәпле ул үз-үзенә шундый кушамат та алган. Мин хәзер штаттан тыш медик һәм укчы дип шаярта ул. Чаллылы хәрби хезмәткә контракт төзегән. Был Афган, меня не взяли из-за того, что я один в семье был. И тут я решил уже добровольцем уйти, защитить своих страну, детей. Воспитание, патриотизм, это как бы в нас присутствует. Оно никогда не уходило ни с чем и никогда. Всегда как бы боремся за правду, за своих детей. Тагын бер солдат үзенең Россия армиясы солдаты булуы белән горурлануын белдерде. Ул да илнең оборона министрлыгы белән хәрби контракт төзегән. Ответ будет короткий. Я люблю свою родину. Я пошел ее защищать. Я патриот Российской Федерации. Победа, безусловно, будет за нами. Там, где мы, там победа. Здравствует морская пехота. Сугышчылар хәрби хезмәткә җыю пунктында контракт төзегәннәр ул Комсомол һәм Тукай районы хәрби комиссариатларында урнашкан. Эш анда көн саен иртәнге 8-дән кичке сәгать 8-гә кадәр оештырылган. Ялда булучылар үзләренең ничек хезмәт итүләре турында да сөйләде. Мы их встречаем, ставим на воинский учет, разговариваем, общаемся, узнаем о тех настроениях, которые у них присутствуют. Настроение у ребят хорошее, боевое. Все те задачи, которые командование ставит перед теми подразделениями, в которых они служат и воюют, все это дело выполняется. Хәрбиләр барлык социаль гарантияләрне акчалата түләүләрне алалар, диде Комсомол һәм Тукай районы хәрби комиссары. Җәйнең беренче 2 аенда Татарстанда контракт төзүчеләргә бер тапкыр түләнә торган түләү күләме зуррак булачак. Ул предприятие һәм шәһәрдән бирелүче түләүләрне дә исәпкә алып 1 миллион сумга җитәргә мөмкин. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Алар үзләренә акча эшлим, чалы предприятиеләре мәктәп укучыларын үзләренә эшкә ала. Ләкин җәйге каникуллар вакытына гына укучылар үзләренең өлкән хезмәттәшләре белән бер рәттән хезмәт хакы алачак. Бу акчаларны алар нәрсәгә тота? Алдагы минутларда барсында ачыклап сөйләрбез. Жасмин Ахатова киләчәктә хәрби табиб буларга хыяллана, әлегә исә ул файдалы эш белән мәшгуль. Җәйге каникуллар вакытында ул мәшгульлек үзәге аша эшкә урнашкан. Кыз тротуарларны себерә һәм чүп җыя. Я хочу помогать маме. Мы скоро хотим ремонт сделать дома. И я решила помочь. Мәдәният һәм ял паркына 150 укучы эшкә урнашкан. Аларның кайберләре акчаларын нәрсәләргә тотачагы белән дә уртаклашты. Меня сюда пригласила подруга, я тут работаю в первый раз. Деньги я, скорее всего, потрачу на то, что мне больше всего хотелось бы. Там одежда всякая, косметика. Я работаю 5 часов, и я хочу потратить деньги на помощь бездомным животным. Покупать им еду или оплачивать ветеринарный счет. Я трудоустроился сюда, чтобы починить папину машину и свой сотовый телефон. Работаем мы здесь по 4 часа, убираем весь мусор, подметаем, время проводим весело и хорошо. Я думала потратить свои первые заработанные деньги на всякие различные развлечения. Оставшиеся деньги можно отложить на новый телефон. Укучылар һәм студентлар үз яшәү урынына якын булган парк һәм скверларда хезмәт куя. Алар чәчәкләргә су сибә, агачлар утырта, көч архитектура формаларын буй. Оплата труда у них почасовая. Сколько часов они отработали и столько же они зарплату получают. У нас нет такого, то, что мы разделяем то, что взрослый или ребенок. Укучылар мәшгульлек үзәге яисә студентлар хезмәт отряды үзәкләре аша эш таба ала. Из городского бюджета выделено 32 миллиона рублей на создание дополнительных рабочих мест для трудоустройства школьников. Соответственно, произошло увеличение заработной платы с 6310 рублей в 2023 году до 14650 рублей в этом году. Мәшгульлек үзәге быел 400-гә якын баланы чалы предприятиеләренә эшкә урнаштырырга планлаштыра. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булагыз. Успей заказать со скидкой от производителя до 50%. Пластиковые окна, натяжные потолки, обшивку и остекление балконов, входные и межкомнатные двери. Наш адрес: Новый город, 18-15.